Hayırlı irde, hürmetli tamaşaçılar. Tapşırığımızı başlap ekranlar aldına 60 yaşlık yubileyli doğan günün karşı alışı hürmetli milletteşimiz Nasırov Ramiz Şükürovichni çağırıp alam. Matır yubileyi bilen şın көңелдән аны тормыш иптәше Рушания Якубовна. Тольятти шәһәреннән улы Илдар, килене Лилия, оныклары Амина һәм Диана, иске Мастяктан кода-кодагылары Нурмятовлар гаиләсе Миясәр Якубович һәм Тәнзилә Якубовна котлап, җылы теләкләрен җиткерәләр. Сөекле кешебез, яраткан тормыш иптәшем Газизәткәем 1964 елның 2 мартында Павловка районы Евлейка авылында якты дөньяга аваз салган. Җирле мәктәпне тәмамлап, илебез алдында булган хәрби бурычын үтәр өчен армия сафларына алына. Кайтуынча, туган авылында урман хуҗалыгы идарәсенә эшкә урнаша. 1989 елны үзенең гомерлек яры Газизә әниебез Рушания Якубовнаны очратып, матур гаиләсен кыра. Күрше Масеевка авылыннан табылган җан яры белән 25 ел бергә гомер кичереп, татулыкта һәм мәхәббәттә мине, уллары Илдарны тәрбияләп үстереп, шын кеше иттеләр. Булса да була инде ул олы хәрефтән шәхесләр. Борылып сөеклем артыңа кара әле. Никадәр киң, озын юл калганында. Күрәсеңме? Бу синең горур килеш үткән гомерең, матур узган елларың. Безнең кадерле кешебезгә 60 яшь тула. Шул кадәр җылы хисләр били бүген безнең күңелне. Сиңа кунакка кайтканда ишекләр ачык, әнкәйнең табыны корган, өйдән тәмле бәлеш исе чыга. Гомере безнең әтинең намуслы хезмәттә үтте. Ул бик тырыш, уңган, җитди һәм таләпчән. Халык алдында олы ихтирам казанган шәхес. Аңа төпле киңәш артыннан бар туганнары, бар дуслары чаба. Инде бихисап еллар узса да, аны бар төштә дә онытмыйлар. Олысы да, кешесе дә тик җылы сүзләр белән генә телгә алалар. Чөнки ул дөрестән дә бик йомшак күңелле кеше. Ул кирәк сүзен дә, киңәшен дә табып юата да ала, аңламаганны ярып сала да дигәндәй. Без бала оныклары өчен ул җанын кызганмаган әти һәм бабай. Ни телексең сиңа юбилейда? Теләгебез, кадерлебез бер. Газиз әниебез белән тигез, матур картлык кичерегез. Раббым үзе сиңа кылган изгелекләреңнең әҗер савабын күрергә язсын. Без сиңа карата мәхәббәтебез дә, хөрмәтебез дә олы икәнен җиткерәбез. Сөеклебез, матур туган көнең белән кайнар котлыйбыз. Битмәслек дәрт, саулык телибез. Оптимистик карашың белән бу дөньяны һаман да матурлатып, бар тирә-юнеңдә булган кешеләрне шатландырып яшә. Ә бездән исә бары рәхмәт сүзләре генә кабул ит. Чөнки безнең бүгенге матур тормышыбыз ул синең ару-талу белмәүлек аркасында. Бел, без сине бик яратабыз һәм синең белән горурланып яшибез. Әтиләргә бәйрәм уңаеннан теләкләр табуы бик авыр. Ни генә теләсәң дә, бары бер тыйыла һаман бик аз булыр. Гомерең синең якты кояш сыман, бик җылы һәм озын булсачы. Бирелгән һәр көне Худайдан бәхеткә, шатлыкка тулсачы. Бер генә минутка утырып, ял итеп ал әле кадерлем. Яратабыз сине нык сөю, олы хөрмәт белән сөеклем. Бабакай дип назлы оныклар, тик ашыкма бабай булырга. 100 яшьтән дә артык газизым бу матур дөньяда торырга. Син әле бик яшь һәм чибәр, сыкланып күзләрем тимәсен. Бер кайчан синең яныңа бәла хәсрәтләр килмәсен. Гомереңдә байтак шатлык, бик күп куаныч булган. Бушка түгел, матур язда кадерлебез син туган. Кабул итеп бездән алчы җырларның иң матурын. Бирсен Раббым алга таба гомерләрнең сабырын. Хөрмәтле Рамис Шөкүрович, юбилеегез мөбарәк булсын. Бәхетле булып, алда да гомер кичерсәгез иде. Кеше әти
Yazmışыбыз бүләге зинәти, өйе безнең үзәге зинәти, гаилә безнең йөрәге зинәти, бары безнең терәге зинәти, язмышыбыз бүләге зинәти. Гомер үзәнендә синең эзләр дәшәбезне улы юлларга, чәчләремә кырау төшкән диеп үпкәләмә әле елларга. Өйе безнең үзәге зинәти, гаилә безнең йөрәге зинәти, бары безнең терәге зинәти, язмышыбыз бүләге зинәти. Yazmışыбыз бүләге зинәти. Шаян бабайларның иң шаяны, әйбәт бабайларының әйбәте, бүләк булсын әле бу җырыбыз, оныкларның сиңа рәхмәте. Өйе безнең үзәге зинәти, гаилә безнең йөрәге зинәти, бары безнең терәге зинәти, язмышыбыз бүләге зинәти. Өйе безнең үзәге зинәти, гаилә безнең йөрәге зинәти, бары безнең терәге зинәти, язмышыбыз бүләге зинәти, бары безнең терәге зинәти, язмышыбыз